لا يرضى مكاسوخ بالمسك اما ان تشتريهه او تجد رائحهه اگر син مس сатушы янда булса я инде аңардан сатып аласым я инде аның хуш исын иснесен ва кирул хаддади юхрику байтак ау ثобак ау таджду минху рихан хобизан а димершен күргә я синең ийгиңне ягъ я кимиңне яндыра я инде аңардан чыккан ношар исны Шуңа күрә кеше үзенең дусларына карарга тиеш. Кем белән дус ул? Кем аның янында дәймен? Кем аның янашасында? Кем аның хатыны янашасында? Кем аның балалары янашасында? Чөнки кеше кем белән бергә була? Кем аның янашасында? Монда ике нәрсә. Я ул үзенең янашасында кешегә ышый башлый. Я инде аның янашасында кешесе аңа ышый башлый. Үшенче нәрсә юк. Кем синең дустын? әйт Эйт кем синең дустын? Хамин эйтем кем син. мисал ки тергандай инде кубубиз ули мандасуз бара бартик янешадаги кеше турундан алиб. Янешадаги кеше диган сузга кире интернет. Синин телефондағы дага турле группалар групплар. Койда син кунер буй утрасин, нерсе син корисин, нерсе син тунисин, кем несин тунисин, кем несин корисин. Синин бааларин кем қойда кори. Бул барсыдан кире янышадагы дуслар янышадагы киши хукмына. Бүгенкиши шуның кадар афилликке шумган, яны бу дөньяның лаззәтләренә, бу дөньяның машакатьләренә бирилеп шумып киши үзе турында унъты, үзе турында унъты. Өзенн гыйласы турында унъты, үзенн балары турында унъты. Ул ихтибар белми инде. Нәрсә аның телефонында? Нәрсә ул Кайда аның хатыны йөри? Кайда аның балалары йөри? Кем белән аның баласы уйный? Кичләрен урамда кемнәр белән йөри ул? Нәрсә эшли ул? Әгәр аның абзарында сарыгы булса, абзарында сарыгы булса, сарык бәрәне. Ул аның өчен күбрәк кайгырыр Абзар ишен бикләп куер иде, сарыгышып кочмасын өчен. Шинкви сарыгышып кочса, аңа этләр, аңа этләр ташланырга мөмкин, аңа түлке ташланырга, буры Сорыг, сорыг одошып, әлле койларга китеп югалырга мөмкин. ол аның үшін койыра, сорыг өчен койыра. Ә баласы өчен аңтурда уйламыйм. Койда йөри йо. Ким белән сөйләшә ул? Иштән койта кыши, аның баласында ише юк. Ул арган кирип китаяк өзинең телефонына яинди телевизорга. Баласына мультик кабызып куя дагын, яинди телефон тоттыра дагын, уеннар уйнасын өчен. Нәрсә телефонда? Кемне кара йо? Юк, аңтурда уйламыйм ул аның турда уйламый. Я инде да баласын садикка илтемеген, ирте белән киш белән алып кайта. Сунан Со аннан соң мәктәпкә илтә, бераз үткәннән соң киш белән алып кайта. Һәм уйлый, шушы садик, шушы мәктәп аның балаларын тәрбияләр дип. Ә үзе бала тәрбияләү турында онта. Үзе бала бала тәрбияләү турында онта. Аннан соң кеше гаҗәпләнә. Нигә шундый бала үсте дип? Я инде ул әнисен кыйный. Я инде ул хатынын кыйный. Яйнду иптәшләрен кыни, яйнду сугынә, ишә, башка гынаклар эшли, чөнки аңа ихтибар бирмәде. Нәрсә эшләде ул? Нинди уйыннар уйнады ул? Көннәр буе кулына аткыш тотып, кишләр отып йөри торган уенда уйнаган баладан син аннар нәрсә көтәсен? Нәрсә эшли үскәш, аның башында нәрсә? Һәм булар бүтүнсе дәген, булар барысы дәген. Нинди хөкемгә керә? Кем синең янашыңда? Мис сатушымы, әллә тимерчеме? Әгәр син мис сатушы кырында икән, Яны яхшы кеше кырында Син аннан миск сатып алмасанан, син шушы хуш искене сиясың. Син дә шушы хуш, синен башлай. шушы хуш яхшы кеше. Син яхшы кеше янында, яки синең янында яхшы кеше икән. Син аның яхшы ахлагын үзеңә аласың. Аның тәртибен үзеңә аласың. Я аннан бұ бу нәрсәләрне алмасаң аның шушы әдәбе, аның шушы тәртибе белән лаззәтләнәсең. Ә яныңда нашар кеше икән, нашар кеше икән, тимерчинең күрегә кебек, яу синең киемиңне яндыра, яны син шушы нашар исне сизәсең. Хәм шушы нашар ис сиңа җыга. Шулай нашар кеше, нашар кеше. Яны син аның нашар ахлагын, нашар гадәтләрен үзеңә аласың, шундый кешегә әверләсең. Яны аның шушы нашар гадәтеннән, нашар әдәбеннән газап күрәсең азап күрәсең. Шуңа күрә һәр бер кеше, һәр бер кеше җинтикле, ихтибар белән карарга тиеш. Кем белән сөйләшә ул? Кем аның дусты? Кайда йөри ул? Бигрәк тә хатыны, бигрәк ихтибар бергә. Кайда йөри балары Ким Кем белән йөри